Татарстан һәм Россия халкы мөселманнары улуг бәйрәм Курбан гаетен бәйрәм итә. Курбан бәйрәмен үткәрүнең алдан ук ниятләгән планы бар. Аны дөнья назарәте төзегән. Бәйрәм таң ату белән башлана һәм 3 көн дәвам итә. Мөселманнар туганнары белән очраша, догада була, имамнарның хутбәсен тыңлый, зиярат кыла. Бәйрәм көннәрендә барлык кешеләрне сыйлый һәм мохтаҗларга садака бирә. Халык инде хәзер кайтып кыймак белән чәй эчә инде иншалла. Bunlar sonra инде курбаннар иншаллалар. Курбан иншалла инде безнең 9-ы, 10-сы, 11-е, 11 көнне акшам намазына кадәр иншалларга рөхсәт инде иншалла. Шушы 3 көн эчендә җитешү кирәк. Мин намазны инде болашактан укырга тырышам. Курбан гаетенә ел сайын төшәбез һәм Курбанны да гаиләдә ел сайын чалабыз. Иртәнге аштан соң барлык мөселманнар вагыз тыңлар өчен мәчеткә җыела. Шуннан соң зиратка барып, мәрхүм туганнарның каберләрен тәртипкә китерү оештырыла. Шуларны үтәгәч, иң зур йола Курбан чалу башлана. Курбанлыкны бүлгәләп мохтаҗларга тараталар, бер өлешен үз гаиләңә дә калдырырга мөмкин. Иң беренче койрык өлешен җентекләп эшкәртергә кирәк. Анда йон һәм чүп-чар эләкмәскә тиеш, чөнки аны алырга авыр булачак. Гаит бәйрәменең башка көннәрендә нәфил намазы, Коръән укып, гамәл гыйбадәтләр үтәп, туганнар, дуслар белән бәйрәм мәҗлесләре уздыруда бик күркәм. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Руслан Мөбәрәкшин, Азат Нигъматуллин, Татарстан яңалыклары.